Сәләт оешмасы беренче тапкыр Атлантик океанның аръягына аяк басты. Канаданың Монреаль шәһәрендә Сәләт Монреаль профильле сменасы узды. Лагерь Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов теләктәшлеге һәм ярдәме белән үткәрелде. 10 көн дәвамында барган алан эшчәнлегендә Канада, Чехия һәм АКШтан 60 кеше катнашты. Вакыйга барган урында безнең үз хәбәрчеләребез дә эшләде. Сүз Гөлия Садыковага. Без хәзер Канаданың Монреаль шәһәре читендәге Вал-Девит авылында. Ул табигатьнең искиткеч матур почмагында. Бирегә килеп чыгуыбыз бер дә очраклыгына түгел. Нәкъ менә шушы авылда Сәләт Монреаль аланы эшли. Сәләт аланын Монреальдә оештыру фикерен бүген Канадада яшәүче татар гаиләсе үзләре дә заманында Сәләттә булган һәм шунда танышкан Алимә һәм Марат Сәләхетдиновлар күтәреп чыга. Максатыбыз чит илдә үскән балаларга татар мөхитен булдыру, телебезнең аһәңен җиткерү, гореф-гадәт, йолаларыбыз белән тагын да якынрак таныштыру иде ди алар. Узган елны Рөстәм Нургалиевич белән очрашуда булдык Торонтода. Ул аны проект итеп тә әзерләнмәгән идек. Башта йөридер, ой, һәм Рөстәм Нургалиевич үзе дә әйтеп китте. Лагерьләр оештырыгыз, татар телен өйрәтегез дигәч, мин шул форсаттан кулланып, әйдәгез әле Сәләтне алып килик. Безгә татар балаларын, Казан балаларын алып килеп, аларга инглиз телен биреп, безнең балаларга татар телен өйрәтеп, шундый бер лагерь оештырыйк әле дигән тәкъдим ясадым. Һәм ул аны хуплады. Сәләт Монреаль аланында Казаннан әйдәманнар, оештыручылар һәм балалар белән бергә 20 кеше иде. Канадага килергә 200 кандидат теләк белдергән була. Сәләт йортында ярты ел дәвамында сөйләшүләр форматында сайлап алу турлары барган. Безнең Татарстаннан 5 бала, 5 сәлкеш килде. Һәм гомумән нәрсә әйтәсем килә, безнең бәйге, безнең конкурс сайлап алу туры ул бик шундый катлаулы булды. Ул 4 этаптан торды. Беренчедән төп ничек дип әйтим, сыйфат ул балаларның татар телен һәм инглиз телен камил дәрәҗәдә белү. Ә менә безнең яктан балаларны җыю шактый катлаулы булды ди проектның Канададагы кураторлары. Без инде татар гаиләләренә өндәдек. Кем кызыксынды, алар язылдылар. Һәм бик җиңел дә бармады, алай күп тә түгел. Беренчедән чит илдә Сәләтне белмиләр. Икенчедән мине дә белмиләр. Менә ниндидер Алимәгә баланы җибәрү, бу да шундый авырлык китерде. Бер араны мин фақат Фейсбукта да татар кешеләрне эзләп, аларга шәхси хатлар язып, аннары берничә кешеләр белән алар җавап биреп, Сәләт турында сөйләп, үзем турында сөйләп, безнең Сәләттә булганыбызны сөйләп, менә шундый зур эш алып барылды. Бер айны мин хәтерлим, көненә 50 хатлар язып торадыр идем. Ә бүген буларның барысы да артта. Барлыгы 3 төркем эшләде. Шулай ук аерым бәләкәч төркеме дә оештырылды. Программага килгәндә ул шактый бай, аны тулысынча Сәләт такымы төзегән. Балалар видео төшерү алымнарында өйрәнделәр, үзләрен режиссер, актер сыйфатында сынадылар. Диджей һөнәре, битбокс серләре дә ачылды. Татар әдәбияты тарихына кагылышлы интерактив уеннар әзерләнгән иде. Бию, җыр, курайда уйнау кебек мавыктыргыч остаханәләр оештырылды. Без балаларга күбрәк татар мөхитен, милләтен күрсәтергә тырыштык, традицияләрне, гореф-гадәтләрне, уеннарны, алар белән татарча аралаштык. Шуңа күрә программабызда Сабантуй, тарихи квест шикелле чаралар белән бай иде.
Лагерга килүчеләр арасында күбесе әти-әниләре белән, алар өчен дә төрле чаралар каралган. Кыскасы, беркемнең дә буйыгып утырырга вакыты юк иде. Инде балалар белән аралашып алыйк. Салих һәм Юсуф Сәләхетдиновлар Монреальдән француз, инглиз, рус һәм инде татар телендә иркен сөйләшәләр. Татар малае нинди булырга тиеш дигән сорауга алар булайрак дип җавап бирде. Касасы татарча сөйләшә, касасы татар беле белә. Ася түбәтеке. Сеңелләре 3 яшьлек Зифага да бик ошый монда. Дуслар таптыңмы үзеңә? Әйе. Кемнәрне бик яраттың менә? Кемнәр белән дуслаштың? Эрик, Таган, Тимур. Тимур? Әйбәт дуслармысың? Әйе. Нәрсә эшлисең алар белән? Тимур һәркемне сок бермешәргә. Эрик мине белән уйный. Мина Сан-Францискодан, Өмит белән, без зигзаглар 15 яшьлек. Менә ничек сез татарча шулай яхшы сөйләшәсез? Безгә дә сырын әйтегез әле. Минем әнием безгә татарча өйрәтте. Безнең туган телебез татарча, соң өчен без инглизчә аңламадык 5нче яшькә атлы. Соң өчен әйдә әле без татарча сөйләшәбез соң өчен. Менә гомумән татар кызы булу, татар телендә сөйләшү синең өчен нәрсә ул? Бик әйбәт, чөнки татарлар күп бар дөньяда, телле авылларда, телниләрдән. Менә күбрәк әлем телендә тотсабыз бөтен татарларны дөньяда, аңласаң ул бик шаплы әйбәт булар иде. Һәр баланың йөрәге мин татар дип тибә. Һәрберсе татар милләте вәкиле булуыннан горурлык хисләре кичерә. 10 көн дәвамында барган Сәләт Монреаль аланы әлеге хисләрне тагын да күтәрә. Сәләт Монреаль аланында кичләр дә күңелле уза. Менә без хәзер учак янында утырабыз һәм без нәрсә пешерәбез сезнең белән Марат абый? Сөйләгез әле. Biz хәзер маршмеллоу җылытып, шундый 2 крекер печенье арасына тыгып, шуны ашыйбыз. Бу Төньяк Америкада бик популяр әйбер, шу учак янында утырып шулай дип эшләп, мотор сөйләшеп утыру. Бу Сәләт Монреаль. Якынайтты барлык татарны, берләштерә Сәләт аланны безнең. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Канада. Бу Сәләт Монреаль.